Эфирден алқылар вақытта студияда Алсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шарлышының төп темалары. Уникаль вақиға. Әлмәттә Аваздаш төбәк театр фестивале узды. Мне кажется, что в каждой из этих частей я показал разного Бакый Урманчы, разные краски, разные настроения. Ижады сәнгать шикләре юғала. Қолабызда Хәсән Туфан һәм Клара Булатова әсәрләре мотивлары бойынша шигъри спектакль күрсәтелде. Кларапа Бакыйлыкка күчкәч, без моны бер әманәт итеп кабул иттек. Шундай, шуңа шушы темага алындык. Төркемебез белән безнең менә шул проектта Караш фестивалендә эшләгән төркемебез тулысы белән хәзер менә шушы спектакльне әзерләя. Дүрт аяклы дуслар бәйрәме. Спутник Махмай комплексында токымлы этләр очрашты. Заводить щенка – это почти равносильно тому, как заводить ребенка. Вот, поэтому нужно к этому выбору подходить ответственно. Ұзақ еллар әлмәтлілер үшін мәдәни шараларға бой болды. Шуларның бірсі Халыклар бердәмлеге көненә багышлап узган хәйрия концерты. Ул яшьләр үзәге сәхнәсендә узды. Бирдә шәһәр һәм район коллективлары бай программа тәкъдим иттеләр. Анда ватан турында рухландыручы шигырьләр һәм җырлар яңгырады. Халык иҗатының якты чыгышлары күрсәтелде. Здесь, на этой земле, бок о бок, живут представители многих национальностей, каждый из которых выносит свой неповторимый вклад в развитие нашего общего дома. Безнең йөрәкләрдә бердәмлек хәйрия концерты Халыклар бердәмлеге көненә, Әлмәт шәһәре көненә һәм Татарстан Республикасы Конституциясен кабул итү көненә багышланып, шәһәр халкын, артистларны һәм хакимият вәкилләрен җыйды. Кунакларны район башлыгы исеменнән Әлмәт муниципаль район мәдәният идарәсе җитәкчесе Роза Галиева котлады. Иң мөһиме бүгенге көндә бергә булу, бердәм булу, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребез белән горурланып яшәргә кирәк һәм бер-беребезгә булышырга кирәк. Оештыручылар ассызыклаганча, Халыклар бердәмлеге көне календарьдагы дата гына түгел, үзара ярдәмләшү кеше турында искә төшерү. Агымдагы вакыйгалар яктылыгында бу аеруча актуаль. Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Наталья Попова өчен концерт халык традицияләренең байлыгы белән горурланырга сәбәп булды. Гордишься тем, что у нас такие таланты. И русские произведения звучат, и народные песни татарские, и крещеные поют, и танцы. В общем, это действительно настоящий форум всех наших народов, дружбы наших народов. Концерт вакытында җыелган барлык акчалар махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм күрсәтүдә юнәлдереләчәк. 1-3 ноябрьдә Әлмәттә Аваздаш төбәк театр фестивале узды. Ул Әлиф иҗат берләшмәсендә катнашучы Татарстан хореографлары, режиссерлары һәм композиторлары иҗат иткән спектакльләр, перформанслар һәм остаханәләрне үз эченә алды. Әлеге вакыйга Бакый хор операсы белән башланып китте. Аны композитор Эльмир Низамов һәм режиссер Туфан Имаметдинов белән берлектә куйды. Аваздаш фестивале төбәкнең мәдәни тәңгәллеген чагылдыра торган мифология һәм символик темаларны тикшерүгә юнәлтелгән. Бу юнәлештә Әлмәтлеләрнең бәхете бар. Татнефть компаниясе башкарган күләмле эш, гасырлар буе тупланган милли мәдәни мирасыбызны замандашларыбызга кызыклы булсын өчен барында эшли. Бу хакта фестивальне ачу тантанасына килгән компаниянең генераль директоры урынбасары Ринат Мамин да ассызыклады һәм күпләр өчен дулкынландыргыч булган мизгелләрне уртаклашты. Яңарыш символы булган Бакый Урманчы һәм аның иҗаты булган Бакый хор операсы Әлмәт өчен генә түгел, милли мәдәниятебез, сәнгатебез өчен дә көтелмәгән ачыш. Рәссам, сынчы булудан тыш милләттәшебез әле шигырьләрдә язган, Коръәнне дә белгән. Әлмәттәге ачык остаханәләрдә Урманчының тере тавышы яңгырады, хор операсы исә тулысынча аның шигъри уйлануларыннан тора. Бакый
Мифалуй хор операсын композитор Илмир Низамов, режиссер Туфан Имамаддинов белән бергәләп иҗат итә. Аны Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Миләүшә Тәминдарова җитәкчелегендәге академия хоры башкара. Бию партиясендә Татарстанның атказанган артисты Вагнер Карвальо. Композиций здесь 7. Мне нужно было написать около получаса музыки. Биредә 7 композиция. Миңа ярты сәгатькә якын музыка язырга кирәк иде. Һәм 7 миңа калса матур бәхетле сан. Салават күперенең 7 төсе, 7 нота, монда ниндидер символизм бар минемчә. Һәм бу 7 композициядә мин төрле Бакый Урманчыны күрсәттем. Бакый Урманчы, разные краски, разные настроения. Тамашачыдан соң фикер алышу булды. Аның барышында теләгән һәркем үз фикерләре, тәэсирләре белән уртаклашты. Күпләрнең йөрәгендә бу спектакль кабатланмас тәэсирләр уяткан булып чыкты. Я знала, что будет классно, что будет что-то необычное, что это будет вау. Ну и на самом деле так и случилось. Төп күрсәтүләрдән тыш фестивальдә актерлык осталыгы һәм заманча бию буенча остаханәләр, танылган театр белгечләренең лекцияләрен, шулай ук заманча рәссамнар күргәзмәләрен үз эченә алган параллель программа узды. Бу вакыйга сәнгатьнең төрле формаларын бердәм мәдәни киңлектә берләштереп, традиция һәм хәзерге заман арасындагы диалог мәйданчыгын хасил итте. Аваздаш фестивале әле ул төрле премьералар һәм спектакльләрне түгел, ул беренче чиратта актер осталыгы һәм башка мәдәнияткә кагылышлы, театр сәнгатенә кагылышлы юнәлешләр буенча остаханәләрдә. Мәсәлән, Әлмәт Татар дәүләт драма театрының Кызыл залында театр педагогы Алисия Иванова актерга иҗат процессына кирип китү мөмкинлекләре турында сөйли. Совсем не страшно. Вам нужно будет пообщаться и найти, ну, давайте скажем, 4 признака, которые вас объединяют. Алисия Ахмади кызы Иванова театр педагогы, режиссер, фестивальгә махсус чакыру буенча килгән. Остаханәдә күрсәтелгән аламнар Николай Васильевич Демидовның актерлык техникасына нигезләнгән. Демидов 30 елга якын Станиславский белән эшли. Аның системасын булдыруда актив катнаша. Аннары иҗади процесс элементларына бүленү артист өчен һәлакәт икәнлегенә инангач, үз методын төзи. Бу техника асылында актерны иҗади процесска тулысынча чуындыру тора. Ищите так, переходя с места на место. Я не актриса, я стесняюсь всего этого, но... Мин актер түгел, гомумән бик уялчан кеше, шулай да килеп бу процессны эштән күрәсем килде. Ниндидер көндәлек ыгы-зыгыдан, телефон, социаль шелтәрләрдән арынып, тулысынча иҗади тирәлеккә чумдым. Миңа бик ошый. Как будет, так будет. То есть я вот пришла от этой бытовухи, телефонов, соцсетей отошла, вся поглощена в этот процесс, мне очень интересно. Мне очень понравилось, когда мы ходили вокруг и делали какие-то движения. Миңа да бик ошады. Бергәләп хәрәкәт иткән вакыттар бер-береңне дә, үзеңне дә тою, бердәм энергия, бердәм агымдагы кебек хис итү кабатланмас кичерешләр бирә. Какой-то коллективный разум получился, и мы были все так в потоке. Остаханәләр шулай ук Әлмәт иҗтимагый үзәгендә дә узды. Аларда заманча сәнгатьне дөрес аңларга, мифларны, сторителлинг нигез итеп куллану алымнарын өйрәнергә була иде. Моннан тыш Аваздаш фестивале кысаларында традиция һәм заман, шәһәр бизәге исемле экскурсияләр, Әлмәттәге ачык остаханәләрдән күршедә Ташлар Нисүли исемле күргәзмәләр тәкъдим ителде. Алар белән сезне алдагы чыгарышларда таныштырачакбыз. Радифия Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Фестиваль кысаларында тәкъдим ителгән тагын бер вакыйга «Мин түгел» шигъри романы. Аның үзәгендә күренекле шәхесләребез Хәсән Туфан һәм Клара Булатова. Бу шигъри спектакльне тудыручыларның күпчелеге Әлмәтнекеләр. Композитор Зөлфия Рәупова, артиста Ләйсән Фәйзуллина Әлмәттә туып үскән билгеле якташларыбыз. Хәсән Туфан образын башкаручы Илтүзәр Мөхәммәтгалиев Сарман районы егете булса да, кендек каны калабызда тамган. Никсине бу иле һәр чәчкә, һәр бөрбөл тугандай үз күрә. Ә минем бу эшкә тәнәкә билләһи катнашым кичкенә. Мин түгел буларны, мин түгел илһамың. Теркәде дәфтәргә бу синең бүләгең. Бирнәндер илеңә, телеңә, тәнәкә. Мин түгел, дәфтәрләр көтәләр. Мин түгел Хәсән ага Туфанның 1959 елда язылган шигыре. Бу вакытта аңа 58 яшь. Шуларның 16 елы лагерьларда һәм сөргендә үткән. Аның әле әдәби майданга кайтып килә торган гына чагы. Беренче тапкыр мин аны 1957 елның декабрендә Казанга яшь язучылар семинарына килгәч күрдем.
Шагыйрәгә 23, ул туфанны кечкенәдән. Әнисе идән астына яшереп саклаган китаплар аша белә. Ике шагыйрь арасында туган чаткылар икесен генә түгел, аларның меңләгән укучысын яндыра торган иҗат ялкынын дөрләтә. Ике шәхес туеп язып калдырган матур, якты һәм кабатланмас тарих бүген дә легенда булып иҗат әһелләре арасында яши бирә. Шуңадырмы премьерада күренеп язучылар да килгән иде. Бу тарих Аркадаш фестивале командасында илһамландыра. Без киттек Клара апа янына. Һәм менә шул килүдән соң бәлки менә шушы проект тугандыр, чөнки ул баруда ул безгә бер генә китап бирде, менә шул Искәндәр кыйссасы, Хәсән Туфан турында аның язган истәлекләре. Һәм инде Клара апа бакыйлыкка күчкәч, без моны бер әманәт итеп кабул иттек. Шуңа шушы темага алындык. Төркемебез белән безнең менә шул проектта Караш фестивалендә эшләгән төркемебез тулысы белән хәзер менә шушы спектакльне әзерләй. Туфан һәм Булатова шигырьләрен Йолдыз Миңнуллина бәйли. Туфанга язылган дәүләт архивында сакланган хатларга нигезләнеп туган бу тарихка якташыбыз композитор Зөлфия Рәүпова көй яза. Ул аны спектакль барышында сәхнәдә үзе үк башкарды да. Наш спектакль, с которым мы выступаем сегодня, это поэтический спектакль «Мин түгел», посвященный творчеству Хасана Туфана. Безнең спектакль «Мин түгел» Хәсән Туфан һәм Клара Булатовага багышланган. Икесен дә таныштыру кирәк түгел дип беләм. Клара Булатова үзебезнеке, Әлмәтнеке. Мин аны балачактан ук күреп үстем. Миңа калса, әлеге проект театр сәнгате шикләрен киңәйтте. Әлбәттә, Татнефть тарафыннан бу әлмәтлеләр өчен зур бүләк. Прекрасное событие, и оно расширяет, наверное, границы представления вообще театрального искусства. И благодаря Татнефти, конечно, я думаю, что для жителей Альметьевска это большой подарок. Килем дидим, киле алмадым. Килгәч, җанны салкын ялмады. 45 минут барган спектакль тамашачыны тагын сәгать ярым җибәрми торды. Әлбәттә, монда Хәсән Туфан белән Клара Булатованы тере итеп җанландыра алган Илтезәр Мөхәммәтгалиев һәм Ләйсән Файзуллинаның да өлеше зур булды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу ялларда дүрт аяклы дуслар өчен дә бәйрәм булды. Калабызның Спутник Махмай комплексында токымлы эт хуҗалары көзге пикникта очрашты. Спутник Махмай исеме астындагы кинологик комплекс калабызда инде менә 1 ел эшләп килә. Бу эт сөюче хуҗалар өчен менә дигән очрашу урыны. Территория 3 өлешкә бүленгән, аның берсендә һөнәрләргә өйрәтәләр, икенчесендә рәхәтләнеп йөгерергә мөмкинлек бар, өченчесе исә аерым тәрбия кирәк булган этләр өчен үзләре генә күнекмәләр ала торган мәйданчык булып санала. Һәм менә шушында очрашулар эт сөюче әлмәтләрне берләштерә ди оештыручылар. Илдар Сабирҗанов гаиләсендәге Симба көтеп алган гаилә ягзасы. Аңа нибары 1 яшь. Шуңа да карамастан эт инде командаларны белә һәм бик рәхәтләнеп үтиде. Ему только год недавно исполнился, а так давно хотели с девушкой завести собаку. Ну, питомец все-таки нужен в доме, как защитник, и все равно как в доме уют. Вот завели, корки. На тренировки больно не ходили, сами дома занимались, чтобы могло получалось. Кинологик комплекс территориясында узучы көзге пикникка корги токымлы этләр күпләп килгән. Аларны чараны оештыручылар махсус күргәзмә форматында җыярга булган. Бердән бу токымлы эт хуҗаларына дуслашып уртак темага аралашу мөмкинлеге булса, икенчедән күргәзмәләрдә катнашуны пропагандалау. Арчи демонстрирует, что истинный король не нуждается в короне. Его стать говорит за него. Спина прямая. Белгечләр фикеренчә, әлмәтлеләр токымлы этләрнең кечкенә яки урта зурлыктагыларына үстенлек бирә. Корги шуларның берсе. Бу махмайларны фото шартларында асрарга җайлы булганга күрә. Чара барышында этләрнең хуҗалары өчен лекцияләрдә узды. Ул көзге чорда дүрт аяклы дусларны дөрес тәрбияләүгә багышланды. Бер үк вакытта биредә эт асрарга җыенучылар өчен кызыклы мәгълүмат та ишетергә була иде. В первую очередь собаку должны хотеть все члены семьи. Беренче чиратта эт алыр алдыннан барлык гаилә әгъзалары белән киңәшләшергә кирәк. Аны гаиләдәге һәркем теләргә тиеш. Әлбәттә, белгечләрдән токым үзенчәлекләрен белешү дә шарт. 400 токым арасыннан сезгә туры килгәнен табар өчен. Әлбәттә, аларның темпераментлары да төрле. Второе. Обязательно нужно советоваться со специалистом, чтобы выбрать подходящую породу именно для вас.
Барлыгы очрашуда катнашу өчен 35 кеше теркәлгән. Әлмәттә токымлатларның хуҗалары өчен 3 клуб эшли: бу Нефтеград, Тандем, Империя Док. Берәүләр аучы токымнар буенча, икенчеләре исә эре токымлатларны тыңлатуны максат итә. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 ноябрьдә Әлмәттә Россиянең спорт мастеры, дөнья чемпионы Ильяс Галимов истәлегенә багышланган көрәш буенча Ачык Республика турниры узды. Ярышларда Татарстан, Башкортстан республикалары һәм Оренбург өлкәсеннән 16 команда катнашты. 120 спортчы үз яшь һәм авырлык категориясендә бил алышты. Нәтиҗәдә 1-нче урын хуҗаларда калды, 2-нчедә Лаиш районы, 3-нчедә Баулының Зеланд командасы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат: хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лайык булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.